Эфирда Татарстанның көнчыгыш хәбәрләрем. Студияда Гүлназ Гизатуллина, исәмсез бүгенге программада. Вакансиялар ярминкәсе ни өчен оештыручылар очрашу майданчыгын алыштырырга булган, эш эзләүчеләрдә ниләр кызыксыну уятты. Хаталар өстендә эш, күпкатлы йортта яшәүчеләр капиталь ремонттан соңгы хилафлыкларны бетерүгә иреште, әмма әлеге вакыйгага әле нокта куелмады. 90 яшендә дә бәйли гүлләр үстерә, кабартмалар пешерә, хәтта һава торышын күзәтеп көндәлек алып бара. Көч-куәт һәм рух күтәренкелеге сыры нидә һәм нинди очрак белән ул гаиләсенең участковыйның хәтеренә кирип калган. Беренче яртыеллыкта ук Әлмәт мәшгульлек үзәге белгечләре районда эшсезлекнең рекордлы түбән дәрәҗәсен билгеләде. Ул вакытта ул халык санынан чыгып исәпләгәндә 230 кеше эшсез саналган. 3 айдан соң да саннар үзгәрмәгән, әмма сентябрьдә бераз күтәрелеш бар. Гражданнарны эшкә урнаштыру ысулларының берсе вакансиялар ярминкәсе. Ел башыннан кадрлар үзәге шундый 14 очрашу үткәргән. Устроиться именно в нашем возрасте не так просто, 62 года. Поэтому, вот, допустим, любые вакансии... Вакансиялар ярминкәсе төрле урыннарда һәм төрле форматларда үткәрелә. Бу юлы барлык теләүчеләрне дә кабул итү өчен очрашуны Нефтче мәдәният сараенда үткәрделәр. Кадрлар үзәгенә ярдәм сорап мөрәҗәгать иткән очракта җитештерү өлкәсендә вакансия табу мөмкинлеге югары. Кадрлар белән эшләү хезмәтенә, хисапчылыкка, маркетинг бүлегенә урнашырга була. Шулай да сәнәгать өлкәсе эшче кулларга мохтаҗ. Белгечләр фикеренчә, Әлмәт базарында тәкъдим ихтыяҗдан артып китә. Барлык катнашучылар да ике рольдә чыгыш ясый. Һәркем үзенә сатучы да, сатып алучы да. Кадрлар үзәге исә хезмәт базарының гәүдәләнеше дип әйтергә була. Предприятиегә үзен отышлы итеп күрсәтергә кирәк. Сатып алучы һәм сатучы килешкәч кенә вакансияны ябык дип санарга була. Һәм иң отышлы вакансияларның кайберләрен нәкъ менә җитештерүчеләр тәкъдим итә. Сейчас у нас идут работы в Заполярье, потом Ямал, Красноярский край. Первую скважину мы внедрили сейчас, стоит на шельфе в Каспийском море. Әлеге ярминкәгә 186 кеше килде, шуларның 107-се киләсе этапка үтте. Эшкә урнашуга юллама алдым. 20 эш бирүчегә 64 вакансия, 142 эш урыны тәкъдим ителде. Шевченко урамындагы 132-нче проблемалы йорт тарихы ахырына якынлаша. Беренче тапкыр йортта яшәүчеләр безнең редакциягә июнь ахырында мөрәҗәгать итте. Алар үз йортларында капиталь ремонтның сыйфатыннан канагать түгел иде. Август башына кадәр шәһәр ведомстволарында кадрлар алмашынулары белән бәйле боз урыныннан кузгалмадым. Үсеш департаментының яңа җитәкчелеге подрядчылар һәм җирле халык арасындагы аңлашылмаучанлыкка ачыклык кертергә булды. Нәтиҗәдә октябрь аенда яңа подряд uyushmasi xilofliqlarni yo'q etdi. Входные группы сделаны отлично по сравнению с тем, что стройинжиниринг и ничего и не сделал. Шулай итеп, йортта яшәүчеләр элеккеге подрядчылардан таләп иткән эш нәтиҗәләренә иреште. Сергей Чанкин 18 елда капиталь ремонтның беренче этабында йортта җаваплы булып торган. Ул чорда активистлар төркеме белән алар күзәтчелек органнарына шикаятлар өчен материал җыя башлый. Тикшерүләр 5 ел дәвам итә, яңа ремонт сезоны башланганчыга кадәр. Цоколь, видите, вот старые, они сверху пыльнули и все. Просто сверху. Тумбы, которые, вот видите, стоят, дальше пошли. Вот это все, она была развалена, сверху пыльнули, на следующий же год отвалилось. Сергей бу елга август айында башкарыласы эшләрне күрсәткән иде. 18 елдан үсеш департаменты 2 җитәкчене алмаштырды. Яңа җитәкчелеккә дә проблемалы йортны һәм шулай ук проблемалы подрядчыларны тикшерү чираты җитте. Начар торыштагы керү урыннары, саксыз хәрәкәтләрдән кыелучы, буяу, ашыгыч рәвештә сыланган җөйләр, 5 ел элек ясалган капиталь ремонттан соң йортны шулай тасвирларга була. Исемлегенә дәвам итәргә дә мөмкин. 23 елда төзекләндерүнең 2нче этабы узды. Йортта яшәүчеләрнең подрядчыларга карата шикаятләре юк, әмма объект әле тапшырылмаган. Нәтиҗәләр турында фикер йөртәрәк. Быел төзүчеләргә үз коллегалар артыннан күпне төзәтергә һәм үзгәртергә туры килгән. Элекләрен гарантия йөкләмәләрен үтәргә мәҗбүр итү мөмкин булмаган. Әлеге хәлгә нокта куярга әле прокуратурага һәм тикшерү комитетына юлланган мөрәҗәгать комачаулый. Җыелыш беркетмәсендә үз фамилиялары каршына куелган култамгалар өчен барлыктагы белән туры килми. Июнь аенда әлмәтләр моны дәлилләп тә күрсәтте. Никакого собрания жителей не было, как и сейчас, понимаете? И сейчас проверка проводится, не знаю, к чему проверка приведет. Моны исәпкә алмаганда халык сораган һәр нәрсә башкарылган. Бераз гына эшләрне тәмамлыйсы бар. Аннары аларны кабул итәргә дә була. Йортта яшәүчеләр 18 ел хәлләре 23 елда кабатланмас дип өметләнә.
Яңартылган Иркен һәм Якты Баулы районының Татар Томбарлысы авылында мәдәният йорты капиталь ремонттан соң шундый төс алдым. Яңартылган бинада тамаша залыннан тыш китапхана да урнашкан. Тантанлы ачылышта Татарстан мәдәният министры урынбасары Ленар Хакимҗанов та катнашты. Томбарлы мәдәният йорты ярты гасыр элек төзелгән, бина күптән капиталь ремонт таләп итә. Аны яңарту республика программасы ярдәмендә мөмкин булган. Төзүчеләр түбә һәм фасадны инженерлык шелтәрләрен сүкләндергән, идәннәрне алыштырган, шулай ук тәрәзәләр һәм ишекләр яңартылган, керү урыннары ремонтланган. Яңа тамаша залы 154 урынга исәпләнгән, авыл китапханасы да үзгәргән, бирегә балалар да, өлкәннәр да теләп йөри. Мәдәният йорты ачылу уңаеннан кунакларны бәйрәм программасы көтте. Яңа сәхнәдә вокаль ансамбльләр, бию коллективлары һәм айрым башкаручылар чыгыш ясады. Томбарлыларны Баулы районы башлыгы Ильяс Хузаиров һәм Татарстан мәдәният министры урынбасары Ленар Хакимҗанов котлады. Авыл мәдәният йортында бүген вокаль ансамбльләр һәм төрле түгәрәкләр актив иҗади эш алып бара. Биредә авыл халкы өчен төрле чаралар үткәрелә. Томбарлы мәдәният йорты республика программасы буенча яңартылган мәдәният объектлары арасында 11-нчесе санала. Ул халыкны берләштерә торган урын булып тора. Хәзер исә мәдәният йорты уңайлы да, заманча да. Киләсе материал Самига Галиева хакында. 90 яшендә ул яшьләр дә көндәшерлек көч-куәткә ия. Өлкән яшендә дә Лениногорскида яшәүче ханым Бейли тирә-юньдәгеләргә җылылык өләшә һәм күтәренке кәеф бүләк итә. Любой молодежь с ней может поговорить хоть о чем. Кул остасы Сәмига Шахир кызының өендә үз куллары белән бәйләнгән оек башлар, киемнәр, урындыкларга япмалар күп. Бәйләү нәләрен ул 8 яшендә кулына алган. Бу аның үз гомерендә бәйләгән әйберләрнең бик азы гына, барысында диярлек ул кешеләргә өләшә. Самига Шакировна Ширмешән авылында күп балалы гаиләдә туган, әтисе тимерче, әнисе колхозда төрле эшләрдә йөри. Сугышны башкалар кебек кичерәләр, ватан файдасына хезмәт итәләр. 52 елда Сәмига ханым Лениногорскига килә. Кияүгә чыга, 5 бала үстерәләр. 15 ел җәмәгать мунчасында, 19 елдан артык нефть музеенда эшли. Әби аяклары авыртудан зарлана, әмма төшенкелеккә бирелергә вакыты юк. Холодно, я теплой водой поливаю. Элек бакчасы булган, хәзер аны бүлмә гөлләре алыштыра. 16 елдан артык Сәмига Шакировна көн сайын һава торышын күзәтеп көндәлеккә теркәп бара. Быел көзен яңгырлар аз яуады. Дочка спрашивает, звонит, каком такой год дождик был, или снег был, я отвечаю. Көн сайын ул кабартмалар һәм кыймак пешерә, кунакларын елмаеп каршы ала. Принесла гостинца, тыквенная каша с гречкой. Туганнары, танышлары да аңа кунакка еш килә. Сәмига Шакировна туганының тормыш иптәше Рәйфә Хәлимова белән 40 елдан артык дуслар. Ә менә кабак турындагы вакыйганы алар көлеп искә ала. Әби аның баш авыртуыннан ярдәм итүен укып, кабакны сынап карарга була. Давалану барышында күршесен эзләгән полиция хезмәткәрләре килеп керә. На голову одела половину тыквы вот такой, и на это еще платок. Как они не смеялись, не знаю, что им говорю, это вы меня испугали ведь. Сама испугала их. 8 сентябрьдә Сәмига Шакировнага 90 яшь тулды. Үзенә шөгыль булдырып тормыштан иям табып яшәү буенча ул һәркемгә үрнәк булып тора. Җинаятьче мотивлары буенча куелган спектакль Әлмәт драма театры сезон ачылышында әнә шундый премьера тәкъдим иттем. Режиссер Айдар Җаппаров татар классигы Туфан Миңнуллинның От карагы пьесасы нигезендә шул ук исемдә спектакль сәхнәләштерде. Пьеса 40 томнан торган җинаятьче буенча иҗат ителгән. Премьера алдыннан традиция буенча узган сезонга йомгак ясалды һәм иңнәр бүләкләнде. Сезон ачылышында гадәттә узган сезонга йомгак ясала. Ел нәтиҗәләре буенча иң яхшылары дип табылганнар бүләкләнә. Безусловно, это особая форма искусства, которая, какие бы современные форматы к нам не приходили, театр, наверное, ничто не заменит. Никакой любой экран, никакой YouTube, интернет. Фидакарларны хөрмәтләгәннән соң яңа 79-нчы сезонга ел актрисасы исеме белән аяк баскан Лилия Захидуллина, Резида Хәйретдинова, ел актеры Алмаз Шаһимәрдәнов котлаулар кабул итте. Рәсми эштән соң кичәнең төп вакыйгасы премьера тәкъдим ителде.
Айдар Жапаров сәхнәләштергән Ат карагы спектакльнең үзенчәлеге анда ир-атлар гына уйный. Спектакльнең нигезенә салынган катаулы кешелек мөнәсәбәтләре шул исәптән җинаять кылулар чынбарлыктан алынган. Спектакльдә вакыйгалар 17 елдан алып 23 елга кадәр Казан губернасында бара. Октябрь революциясе, гражданнар сугышы Совет халкын шактый сыный, аларга ат караклары да өстәлә. Артистлар гаҗәпләндерә алганмы? Анысын тамашачы әйтер, Әлмәт театры исә яңа сезонда тагын берничә премьера вәгъдә итә. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән сау булыгыз.